أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Без инде шушы үзебезгә Аллаһ Субхану Тәгалә бер нигъмәт буларак җибәрелгән гыйлемне Ислам динендә булган игътикадны, гыйбадәтләрне өйрәнүне дәвам итәбез. Гыйбадәте Исламия китабыннан Әхмәд Һади Максудиның ул да булса иман һәм икрар, иман дигән сүз, ягъни дин исламда һәрбер балигъ, гакыл булган бәндәгә фарыз булган олы гыйбадәтнең беренчесе иман. Әгәр дә син балигъ булдың исә, акылың бар исә, ягъни акылдан шашкан кеше түгел, җүләр кеше түгел, тиле кеше түгел икәнсең, синең өстеңдә, ягъни иман өстеңдә, иң беренчесе Аллаһ Тәгаләне тану. Ягъни иман нәрсә дигән сүз? Ышану дигән, инану дигән сүз. Аллаһ Субхана Тәгаләне танып, аныңа ышану, инану. Икрар инде ышанганыңны телең белән аңлату. Әл-иманун икрарун бил лисани ва тасдикун бил кальби дип безгә э, шушылай иман кәлимәләрен өйрәтелә, без шушыны аңлатабыз. Без аны нәрсә? Ихлас күңелдә булган, күңелдәге булган иманыңны, Аллаһ Тәгаләгә ышануны тел белән әйтеп күрсәтү. Ягъни шул җитәме иман китерүгә дигәндә, әлбәттә, Мөэмин мөселманга шушы җитә. Чөнки Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, без мин сине аларны саклаучы иттереп җибәрмәдем. Ягъни син җиткер, баширун ва назирун, кешегә аңлат. Җәннәт белән шатландыр, тәмуглар белән кисәтеп куй да, аннан соң инде мин сезнең күңелдә булганнарын тикшерүче, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Инни акрабу иләйкүм мин хаблил варид. Мин сезнең муен тамырыгыздан да сезгә якынрак. Һәм беләм, ди, мә юәсвису нәфсуху. Аның нәфесе, эчендәге булган үзе, үзенең нәфсе анарга нинди вәсвәсә кылганын да белеп торам, ди Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Шуңа күрә иман без күңелдә ышанабыз да, тел белән әйтәбез дә. Шул вакытта бу кеше әгәр дә Әйтте исә, без аны мөэмин мөселман иттереп таныйбыз. Башкача юк. Мөэмин мөселман булган кешегә ислам диненең хаклыгын һәм анда булган һәрбер хөкемнәренә ышанып иман китермә, китермәк, китерү һәм ышанганын тел белән әйтеп икърар кылу фарыз була. Әгәр бер кеше әйтә икән, мәсәлән, бер кеше намаз укый икән, мәсәлән, ләкин күңеле белән ышанмады, теле белән шуны аңлатмады. Фарызны үтәмәгән булып санала. Ягъни ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ төшенчәсе без безнең күңелебездә һәм телебездә булырга тиешлекне белгертә. Ягъни бу фарыз. Аның мәшһүр әйтә торган сүзләре дә бар. Мәсәлән, иманның гарәпчә икрар кылу өчен мәшһүр иман кәлимәсе белән без мөрәҗәгать итәбез. Нәрсә дибез? Кәлимәи шәһадәтне әйтәбез. Иң беренче, әлбәттә, мөэмин мөселман булырган, балигъ, акылы булган кешегә, әлбәттә, иң беренче күңеле белән кабул итеп, теле белән икрар кылу. Нәрсә ул кәлимәтү шәһадәт? Ягъни әшһәдү әллә илаһә илляллаһ ва әшһәдү әннә Мухаммадан габдуху ва расулуху. Ант итәм, гуаһлык бирәм. Ягъни ихлас күңелемнән шушыны кайнап чыккан, күңелемнән кайнап чыкканны әйтәм ки, белгертәм ки, баш иям шушы сүзләрем белән, Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер тәңре юк. Илаһ юк дип һәр бүгенге көндә башкача үзгәртеп теге әйтмәкче булалар, ләкин тәңре дигән төшенчә безнең халыкта сеңгән. Тәңре ул табына торган бер бер урысчалатып әйткәндә объект. Табына торган бер нәрсә, гыйбадәт кылырга тиешле бер нәрсә. Илаһ дип әйтәбез без аны, илаһлар дип әйтәбезме, ләкин безнең халыкта шушы кереп калган. Инде бу мәсьәләгә дә теге Тәңре дигән төшенчәгә теге тел тидерүләр дә бар. Тәңре шул бер Аллаһ Тәгалә турында сөйләгән. Фикхул Әкбәрдә Ходай дип әйтергә ярыймы дип Имам Әгъзам Әбу Хәнифәнең Фикхул Әкбәр китабында, Игътикад китабында, ягъни инаныч китабында шушы Ходай дип әйтергә ярыймы дип сорыйлар ди, әлбәттә ярый, иллә мәгәр ул Ходайның кулы, аягы бар дип әйтмәгән рәвештә. Аллаһ Тәгаләне истә тотып Ходай дип әйтте исә бу җаиз, ягъни җаиз дигән сүз ярый әйтергә рөхсәт ителә. Тәңре шулай ук төрки телдә Тәңре Ходай. Алла дигән төшенчәләрдә, Бог диләр, Господь диләр инде. Урысчалатып әйтәләр, ансыннан җирәнмиләр. Әгәр син Тәңрегә каршы көрәшәсең икән, Ходайга каршы, сүзенә каршы көрәшәсең икән, димәк, Господь, Бог дип тә әйтмә, Алла дип кенә сөйләш. Башкасында, ягъни кулланалар башка телдәге булган шушы кәлимәләрне, ниләрне. Инде монда ничектер әйтергә куркалар. Тәңре, Алла Тәгаләдән башка һичбер нинди тәңре юк. Шуңа әшһәдү ән ла илаһа иллаллаһ, ягъни Алла Тәгаләдән башка һичбер тәңре, ягъни илаһ, мәгъбүд, гыйбадәт кыларлык дәрәҗәдә беркем дә юк. Вә әшһәдү әннә Мухаммәдән габдуху ва расулуху. Алла Тәгаләнең илчесе Мөхәммәд галәйһиссалату вәссәлам. Ул безнең кебек үк бер кул. Алла Тәгаләнең колы. Ләкин бездән аермалы буларак Алла Тәгалә аны илче итеп сайлаган. Илче димәк, Алла Тәгаләнең сүзен халыкларга җиткерә торган. Илче шундый була. Алла Тәгаләнең ниндидер бер җитәкче илче җибәрә, мәсәлән, бер дәүләт башлыгы икенче җиргә илче җибәргәндә, нәрсә ди, минем шушындый, шушындый сүзләрем бар. Икенче дәүләткә баргач, андагы халыкларга яки андагы башлыкка шушы сүзләремне җиткер, ди. Алла Субхана Тәгалә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи илче иттереп җибәрде. Әлбәттә, безнең кебек гади бер бәндә. Кол. Бәндә дигән сүз фарси теленнән кол. Безнең татар теленә бик нык кереп калган. Безнең татар телендә унбишләп, җегермеләп процент калгандыр бүгенге көндә фарси сүзләре. Артыгы булмаса. 30 процентлап та була, әйткәлләр. Күбесенчә гарәп телләре дә, ягъни алынма сүзләр дип атала. Гарәп сүзләре, фарси сүзләре безнең телебезгә кергән. Мәсәлән, әнә дүшәмбе, як, э, сишәмбе, чәршәмбе, бөтенесе дә фарсиныкы алар. Коръәни Кәрим дип әйтү фарсича. Чөнки гарәпчә Әл-Коръән Әл-Кәрим әл белән кушылып әйтелә. Фарсича Коръәни Кәрим безнең халыкта да Коръәни Кәрим дип әйтелә. Мәсәлән, и белән. Шундый ук рәвештә, ягъни бу төрле-төрле сүзләр. Биредә дә, мәсәлән, бәндә безнең кебек үк. Бернинди аермасы юк, ашый, эчә, йөри, ләкин бездән аермалы буларак, эче, күңеле бөтен нур белән тулган. Аллаһ Субхана Тәгалә шушыны нурдан яраттым ди. Нур иң беренче. Шуңа күрә ул сезнең кебек түгел. Аның янында тавыш күтәрмәгез. Аның янында кычкырып сөйләшмәгез. Ни димәк? Ягъни Аллаһ Субхана Тәгалә пәйгамбәрне Мухаммад саллаллаһу алейһи хөрмәт итәргә куша. Ниндидер аның бер сүзләрен сөйләгәндә дә, караул кычкырма, акырма, бакырма, бәхәсләшмә. Бүгенге көндә әнә хәдисләре белән бәхәсләшәләр, кычкырышалар, бугазга җабышалар. Пәйгамбәребез саллаллаһу тере вакытында булган вакытта Аллаһ Тәгалә Коръәннең аятен әйткән икән, талашмагыз, акырышмагыз, тавышыгызны күтәрмәгез дип. Аның сүзләрен сөйләгәндә дә дин исламда да шулай ук син тыныч, күңелең тынычлыкта булырга тиеш. Ул пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу безнең кебек кеше түгел ул. Ул Аллаһ Тәгаләнең илчесе. Менә бу мәгънәсе, ягъни шушыны аңлаттык. Ягъни э, шулай ук тәхкыйк дип килә, ягъни чын-чыннан Мухаммад саллаллаһу аның илчесе. Кәлимә иман мәсәлән. Иман шушы муфассал, кәлимә иманны без белергә тиешбез. Көнне булмаса да, бәлки ничек тә булса искә төшереп без аны кабатларга тиешбез, иман кәлимәсе. Чөнки иманны белгертә торган Пәйгамбәрбез саллаллаһу белгертеп куелган Коръәннең аяте белән дә килә бу. Нәрсә дигән? Әмәнту биллаһи. Аллаһ Тәгаләгә иман китердем. Ва мәлаикәтихи. Аның фәрештәләренә иман китердем. Иман китердем димәк сүз кабул иттем. Бөтен җаным, тәнем белән, бөтен вөҗүдем белән кабул иттем мин аны. Инандым, ышандым гына түгел. Теге бүгенге көндә әзрәк э, бик ни сай гына сүзләр кулланалар. Ышандым дигән. Ышандым гына түгел, инандым. Инану ул бөтен тәннең, җанның бөтен күзәнәкләре белән кабул итү шуны. Инанган кеше. Инанган кешенең эчендәге булган шушы инанычын, аның ышануын, аның инанычын син ничек тә чыгара алмыйсың. Ул бөтен күзәнәкләре белән инанган шуңа. Ул шуннан китми. Шуңа күрә инандым дип сөйләнә, сөйләләр. Ышандым гына түгел. Шуңа күрә кабул иттем, инандым. Алла Тәгаләнең үзенә, аның фәрештәләренә, мәләикә ва кутубихи, барлык китапларына. Бөтен китаплар да Аллаһ Субхану Тәгаләдән килгән пәйгамбәрләргә. Пәйгамбәрләргә килгән. Ягъни Адәм галәйһиссәламгә килгән сухуфлар да китаплар булып килә. Шулай ук Ибраһим галәйһиссәламгә дә, Нух, шушы Идрис галәйһиссәлам, Шис галәйһиссәламнәргә дә. Барысына да килә. Һәм инде Таурат та, Забур да, Инҗил дә, Коръән дә. Бөтенесе Аллаһ Тәгаләнең китаплары. Әмма без кабул итәбез бүгенге көндә, бөтенесен кабул итәбез. Ләкин гамәл кыла торган китабыбыз, юл сиратул мөстәкыймнән бара торган китабыбыз, Пәйгамбәребез саллаллаһу безгә китергән шушы Коръәни Кәримне без кабул итәбез. Чөнки бөтен китаплар Коръәни Кәрим эчендә. Ва русулихи, бөтен пәйгамбәрләр Пәйгамбәребез саллаллаһу алдан килгән, Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаһу алдан килгән бөтен пәйгамбәрләр дә Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәрләре, нәбиләре, илчеләре. Ни өчен шулай килгән? Адәм галәйһиссәламнән башлап 124 мең пәйгамбәр килгән дигәндә, чөнки алар Мухаммад саллаллаһу бу дөньяга килүе турында хәбәр итүчеләр, бу дөньяга килүен әзерләүчеләр. Шулай ук вәл яумил ахири, кыямәт көненә дә иман китерәбез. Ягъни үл, без бу дөньядан соң китәчәкбез, бу дөньядан соң җавап бирәсебез бар. Кыямәт көне булачак. Шуңа күрә әнә әйтәләр бит, хәдисләрне дә китерәбез. Ягъни кеше шушында иртәгә үләчәген белә, әйтерсең дә мәңге үлмәс кебек яши дибез. Чөнки инанычы юк. Инанычы юк, инанмый. Иртәгә үләсенә инанмый, кыямәт көне буласына инанмый. Шулай ук инде вәл кадәри хайрихи ва шәррихи мин Аллаһи Тәгалә. Тәкъдир дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тарафыннан билгеләнгән тәкъдир, язмыш. Синең яшәеш, бу дөньядагы яшәеш тормышың. Мөэмин мөселман буласыңмы, кяфер буласыңмы, бай буласыңмы, ярлы буласыңмы, бөтенесе дә билгеләнгән. Авыру буласыңмы, сәламәт буласыңмы, көчле буласыңмы, дәрәҗәле буласыңмы, зәгыйфь буласыңмы, дәрәҗәсез буласыңмы, бөтенесе билгеләнгән, чөнки хайрихи ва шаррихи мин Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгаләдән. Синең бәхетле тәкъдирең дә, бәхетле булуың да, бәхетсез булуың да Аллаһ Тәгаләдән. Ләкин үзгәртеп буламы соң дигәндә, Аллаһ Субхана Тәгалә үзе ничек язган, шулай була. Без һәрдаим бер туктаусыз Аллаһ Тәгаләгә дога белән ялварабыз. Без белмибез, нинди без бәхетсез иттереп яратылганмы, бәхетле иттереп яратылганмы. Без дога кылабыз. Уйламыйбыз ул турыда. Аллаһ Тәгалә бу дөньяга китерү безнең өчен иң олы бәхет. Бу дөньяда мөселман булуыбыз иң олы бәхет. Тәкъдир белән бөтен нәрсә эшләнелә. Кешенең бу дөньяга килүе дә, китүе дә, авыруы да, дәрәҗәле булуы да, сәламәтләнүе дә, дәрәҗәсез калуы да, баеп китүе дә, фәкыйрьләнүе дә, бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире буенча, язмышы буенча. Шушында утыруыбыз да Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире буенча. Кемгәдер язган, кемгәдер язмаган. Биредә утыру. Шуны беләбез. Вәл бәгъсе бәгъдел мәүти. Үлгәннән соң шулай ук терелүгә, кабердән кубарылуга без иман китерәбез. Ни өчен? Чөнки үлгәннән соң Аллаһ Субхана Тәгалә кабердән кубарам, иң беренче Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмне кабердән кубарып, иң беренче аны җәннәткә кертәм, хөлләләр кидерәм ди. Аннан соң ул Аллаһ Тәгалә каршына килеп, Аллаһ Тәгалә янында сәҗдә кылып сорый, сорый бит әнә, минем өммәтемне, я Раббым, шәфәгать кылырга насыйп ит ди. Булды ди, Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Мигъраҗ кичәсендә ана 700 тапкыр, 700 мең тапкыр Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иттем ди. 700 мең тапкыр Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать иттем ди. Нәрсә дип мөрәҗәгать итә? Өммәтемне бир, я Раббым, миңа шәфәгать кылырга насыйп ит ди. Өммәтемне гафу ит ди, гафу ит. Аллаһ Тәгалә әйтә, ярар, беренчесендә әйтә, 70 меңне гафу иттем. Тагын гафу ит, тагын 70 меңне гафу иттем. Тагын гафу ит, тагын 70 меңне гафу иттем. Я Раббым, өммәтемнең бөтенесен дә гафу ит, ди. Юк, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Өчтән берен бу дөньяда сиңа бирдем, өчтән икесе, бер өлеше сиңа, бер өлеше миңа калды. Бер өлешен минем рөхсәтем, минем рәхмәтем белән, минем кушуым буенча шәфәгать кылырсың, ди. Бер өлешен рәхмәтем белән, фазл рәхмәтем белән гафу итәрмен, ди. Ягъни өчтән бер өлеше бу дөньяда Аллаһ Тәгаләнең хакыйкый коллары булды. Өчтән берен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи үзе шәфәгать кыла, өчтән берен Аллаһ Тәгалә гафу итә. Әнә бер тәлгәш йөзем, виноград китергәч тә бит инде бер хәерче алып чыга да, Әбу Бәкр сатып алып кире кертә, Гомәр, э, аннан соң Гомәр сатып алып килеп кертә, тагын керә, әйә, Аллаһ хакы өчен бир инде дип. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ашамакчы гына була шул йөземне, виноградны, тәлгәшне. Тагын теге хәерче алып чыгып китте. Тагын сорый, тагын чыга, тагын сатып алалар да, сәхабәләр тагын кертеп бирәләр. Өч-дүрт тапкыр шулай була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, теге хәерчегә, теләнчегә әйтә, син шуның белән бер кәсеп таптыңмы ди. Җабраил галәйһиссәлам шул вакытта җанына килеп утыра. Аллаһ Тәгалә сиңа бер аят җибәрде, ва әммәс-саилә фәлә танхар. Сузылган кулны кире бора күрмә, я Расулуллаһ, ди. Аннан соң Аллаһ Тәгалә сиңа сәлам юллады, ди. Җабраил галәйһиссәлам әйтә. Бу хәдисе. Син ди, Миграҗга ашкан төндә 700 мең тапкыр Аллаһ Тәгаләдән сорадың, ди. 700 мең тапкыр. Аллаһ Тәгалә туймады бит. Туймады синең соравыңнан, ди. Дүрт тапкыр кергәннән туймакчы буласың, ди. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әнә сәҗдәгә капланып җылый-җылый Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый, өммәте өчен гафу сорый. Шуның кебек үлгәннән соң терелгәндә дә әнә терелү хак, кайбер кешеләр ышанып бетмиләр. Үлде дә бетте дип уйлыйлар. Мөселманнар арасында шундыйлар бар. Бетмәде, без җанны кабул итәбез. Җан үлми, тән генә чери бу дөньяда. Ләкин кайбер кешеләрнең тәннәре дә черми. Пәйгамбәрләрнең, әүлияларның Аллаһ Тәгалә үзе билгеләгән кешеләрнең тәннәре дә черми. Шуңа Аллаһ Субхана Тәгалә хәерлесен насыйп итсен һәммәбезгә дә. Раббым, синең сөекле тугры колларың булуыбызны насыйп ит. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.